Я Раббана. Мөбарәк Гайдул Адха, Корбан гает намазны укыдык. Тәкбирләребезне әйттек, тәһлилләребезне Аллаһ Раббыбызга ирештердек. Кылган гамәл вә гыйбадәтләребезне, йа Раббана, кабуллардан әйлә. Укыганда хасил булган хәзерге Коръән Кәримнең әҗер вә савапларын сөекле пигамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең рухына, аның әһле бәйт, Сахабәи кирам, барча ансар мөхтәрәм затларының рухларына, йа Раббана, ирештереп, рухларын шат әйлә, безләрдән разый әйлә. Укыганда хасил булган олуг әҗер вә савапларны безгә беренче ата һәм пигамбәр итеп җибәрелмеш атабыз Адәм, анабыз Хаувадан алып, Хатамул-мурсәлин пигамбәребезгә кадәр булган барча әнбияи вәл-мурсәлин иман әһелләренең рухларына багышлыйбыз. Йа Раббана, рәхмәтең белән кабуллардан әйлә, рухларын шат әйлә, җөмләләренә иман байлыгын насыйп кылып, безләрдән разый әйлә. Укылмыш Коръән Кәримнең хасил булган олуг әҗер вә савапларын бүгенге бу гает намазына килгән, бәгъзе бер сәбәпләр аркасында килә алмаган муэмин-муэминә вә муслим-муслимә кардәшләребезнең һәркайсыбыз тарафыннан дога өмет иткән ата-аналарыбыз, әби-бабаларыбыз, ир вә кыз кардәшләребез, догага мохтаҗ булган, бу дөньядан ахирәткә иман белән кайткан муэмин-муэминә вә муслим-муслимә кардәшләребезнең дә рухларына багышлыйбыз. Йа Раббана, рәхмәтең белән кабуллардан әйлә. Мәрхүмнәргә иман байлыгын насыйп әйлә. Дөньялыкта булган кимчелек вә хаталарны, гөнаһларны гафу вә мәгъфирәт кылып, хәерле гамәл, изге гыйбадәтләрен үз хозурыңда әҗер вә савап итеп табырга, йа Раббана, насыйп кыл. Аллаһ Раббыбыз, дөньяда яшәгән вакытта җөмләбезгә, үзебез һәм гаиләләребезгә, балаларыбызга, оныкларыбызга, нәбирәләребезгә тәүфикъ, истикамәт, һидаятне насыйп әйлә. Җан-тәннәребезгә сиххәт вә сәламәтлекне насыйп кыл. Төрле бәла-казадан, кайгы-хәсрәттән, хәвеф-хәтәрдән, афәтләрдән, бәлаләрдән, йа Раббәнә, Үзең сакла. Тормышларыбызга хәерле муллык, уңлыклар, хәерле маллар, ул малларны Ислам юлына хәерле юлга сарф итәргә, йа Раббәнә, изге гомер насыйп әйлә. Аллаһ Тәбарака вә Тәгалә безнең Ватаныбыздан изге Мәккәи Мөкәррама, Мәдинәи Мөнәввәрәгә хаҗга киткән хаҗиларыбызга сау-сәламәт өйгә, Ватаныбызга кайтырга насыйп әйлә. Шул җөмләдән безнең Сөләйман Кәримов тарафыннан ярдәм итеп, хаҗиларга благотворительный хаҗ ясап, ул хаҗиларыбызны сөендергән өчен олуг әҗер вә савапларын насыйп кылса иде. Шулай ук бу Корбан көнендә Корбан Кәрим акциябез дәвам итә. Аллаһ Раббыбыз хәерле масрафларны үзе кабуллардан кылса иде. Я Раббана, һәрберебезгә кылган гамәл вә гыйбадәтләребезнең әҗер вә савабына ирешергә насыйп ит. Чалган корбаннарыбызны, я Раббана, кабуллардан әйлә. Корбаннарыбызның тиресендә никадәр йон бөртеге булса, шулкадәр олы әҗер вә савапларга ирешүләрне җөмләбезгә насыйп әйлә. Бу көннәрдә Палестинада һәлак булган, Израиль дәһшәтеннән һәлак булган мөселманнарыбызга, гарәп кардәшләребезгә Аллаһ сабырлыкларны насыйп әйләсен, гомерләрен сакласын. Безнең бүгенге көндә фашистик, нацистик режимнар белән көрәшә торган ир-егетләребезгә, СВО сафларында булган хәрбиләребезгә Аллаһ Раббыбыз үзе ярдәмен насыйп итеп, аларның гомерләрен саклап, Ватаныбызга шатлык белән, сөенеч белән, җиңү белән кайтуларын, йа Раббана, насыйп әйлә. Ил-көннәребезгә тынычлыкларны булса иде. Илебез киләчәктә дә үсеш алса иде диеп тырышкан, Президентыбыз Владимир Путинга, шулай ук аның хөкүмәтенә, барча безнең дәүләт әһелләренә Аллаһ Раббыбыз ярдәмен бирсен, ислам динебезгә, мөселманнарга, халкыбызга хезмәт иткән имамнарга, остазларга, барча галимнәребезгә Аллаһ Раббыбыз кылган гамәлләрдән әҗер-савапларын күреп, Үзе разый әйләсен, хезмәтләрдә олуг ярдәмнәрне насыйп кылсын. Киләчәк бәйрәмнәребезне дә Аллаһ Раббыбыз хәерле саулыкта, иминлектә, шатлыкта, сөенечтә күрергә насыйп әйләсен. Барыгызны тәбрик итеп, Аллаһ Раббыбыз бәйрәмебезне мөбарәк кылса иде диеп, гаиләләрегезне, ата-аналарыгызны, балаларыгызны, барча туганнарыгызны тәбриклибез. Аллаһ Раббыбыз бәйрәмебезне Мөбарәк кылсын, я Рабби. Аллаһу әкбәр.